Башкортостанда ислам диненең олы байрамы Курбан гаете киң билдәләнде. Гадәттәгесә барлык мәчетләр халык менән шыгырым тулы иде. Елдагыса Курбан байрамына арналган төп саралар Ләлә мәчетендә үтте. Республикалага иң зур иман йорты Ләлә мәчетенә меңләгән кеше йыелгайны. Милләтенә карап тормай улар бер-берен олы байрам менән котлап, хәер, садака таратты. Россия мусулмандары дини назараты рәисе Тәлгат Тажетдин һәр йортка именлек, тыныслык теләп, янә бер-беребезгә ихтирамлы, михербанлы булырга сакырды. Бу көнне курбаннар чалып, балаларыбызны, семьябызны, күршеләребезне, туганнарыбызны сыйлап, бәйрәм табыннары оештырып, бәйрәм иттереп үткәрергә ашкынырга тиешле, чөнки Аллаһ Раббыбызның хузурында да бу изгелектән, бу көнне һәм гомеребез буена да туганнар белән араларыбызны ныгытырга, ятим фәкыйрьләргә, мискиннәргә ризыклардан өлеш чыгарырга, шушлай итеп, Аллаһны искә алу зикр тәсбихлар белән бу көнебезне олыларга тиешле. Курбан байрамының асылы малдың янен алуда түгел, ә мал мөлкәтеңде Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә курбанга килтерергә әзер булуда. Тынычлык, йортларга муллык, бәрәкәт биргән Раббим. Рабби ясыр ва ла туассир, Рабби тәмам бил хәйр, бирахмәтикә һәмрахим. Бисмиллаһ, Аллаһу әкбәр. Бүтән эшләр шул алга китеп бара, шуңа карата беттеге Аллаһның кудрәте киңәйтүрсен, дальше битгә шулай булсын, шуңа карата бит харык алтык итте, шуңа бит бу харыкты шул туганнарга өләшеп, Мына Алла бирһә, әнием алып барам. Мына эргәмтә кайнам бери. Шуның кызым бар, дусларым, күршеләргә, бөтен кешегә өләшерсен. Алын компетенты бул. Курбан шалам, миңа әйбәт булсын дип, әгәр дә синең семьяң, балаларың өйдә аш утырса, бу уже дөрес булмый. Шуңа күрә үзеңнең хәлеңә килгән хәтлегенә Курбан шаларга кирәк. Быелдан башлап Өфөлә мал тик бер урында гына салына. Шуга ла барлык харыктар башкаланың Зинина касабаһындагы Каруан сауда үҙәге янына килтерелде. Өфө мәчетләреннән Курбан салу урынына өстәмә автобус маршруттары ла йөрөнө.